Саламсыз, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында Сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Биредә сәләтле кешеләр көч сынаша. Без аларны матур итеп төшерәбез һәм, әлбәттә, сезгә тәкъдим итәбез. Сезнең максат ләззәтләнеп карап торырга һәм инде тавышларыгызны юлларга. Эфирда Илья Шәяхмәтов һәм без башлыйбыз. Фаяз Гәрәев 79 яшь, гомере буе эретеп ябыштыручы булып эшли, кечкенәдән җыр-моңга гашыйк, көй ишетсә, биемичә түзә алмый. Саумысыз, мөхтәрәм кунаклар. Исәнмесез. Исәнмесез. Сәлам алейкум, улым. Әйе, бүген безнең студиябез шундый тулы, шундый ямьле, менә дигән егетләребез җыелган студиягә. Фаяз Гәрәев һәм Ринат Насыров бездә кунакта. Бүген мөслимнәр студия тулы. Фаяз абый, ничек кәефләрегез? Кәефсез, Аллага шөкер. Инде тамашачыларыбызга үзегез белән тулырак таныштырып китегез әле. Кайлардан сез, ничә яшь сезгә? Менә минем бу айда 12 июльдә минем Алла бирсә 79 тулып 88 яшькә җитәм. Субханалла. Әйе. Мин үзем Мөслим районы Түбән Табын авылында туып үстем. Бик матур күңелле җир, яшеллек буенда. Әйе. Ну, конечно, мин үзем әйтәләр инде, әти, атасы, это, әтисез бала үлми, дөнья рәхәтен күрми дигән мәкаль бар. Мин әти не тәрбиясендә үсмәдем мин. Без өч бала булып үстек. Мәрхүм әни карчык безнең шул ике малай, бер кыз үстек без. Хәзер вакытта без инде 42 булгач инде шул ишерек бәрәңгеләр ашап үскәнгә күрәдер инде шушы яшькә кадәр җиттек без. Менә Түбән Камага килү тарихын сөйләсәгез иде. Сез Түбән Камада ничә еллар торасыз? Мин шушы Түбән Камада мин 65 елны по Комсомольский путь кайттым. Мин Әле шәһәр юк иде ул вакытта. Шәһәр юк иде әле. Димәк, сез инде теге русча әйтмешли первостроитель да дисәң дөрес бит инде, әйеме? Шулай дип, шулайдыр инде. Нәрсәләр белән шөгыльләнә идегез менә шул елларны? Без шул армияда мин кайткачта инде мин шушы Сәлбурчта менә шу строительне бетереп киттем дип әйтсәң дә ялгыш булмас. Гомер-гомергә минем шул эретеп ябыштыручы һөнәр белән эшләдем мин. Һәр вакыт хәрәкәттә сез. Һәр вакытта хәрәкәттә, бәрәкәттә инде. Әзрәк бакчага барып кыймылтыйм инде шунда. Әле бакчага да өлгерәсезме? Бакчага да өлгерәм әле, Аллага шөкер. Карагыз әле, карагыз әле. Хәр кул чабыгыз дияр им, тамашачылар экран артында кул чабып утыралар дип инде. Афәрин, Фаяз абый, инде җырлап та бирсәгез, хәзер егылып китә бөтен тамашачыбыз. Әйдәгез, нәрсә сыздырып җибәрәсез? Мондый баянчы булганда, Фаяз абый, бер уфтанма җыры җырыгыз. Уфтанманы җырлап җибәрик инде булмаса. Әйдәгез, рәхим Уфтана итегез. торган кеше түгел Фаяз абый. Уфтанма гомерең яз кебек үтә дим. Шул чәчең күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтәр. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтәр. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма бит синең ул узган гомерең уйнап көлеп кенә узмаган. Яз килә дә китә, гомер шулай үтәр. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтәр. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Сиңа насип булган бу изге гомерләр якты көн узмаган бит әле. Яз килә дә китә, гомер шулай үтәр. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтәр. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Әфәрин. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Э, инде баянчыга аерым рәхмәт. Менә баянчыга килгәндә, э, үзегез сөйләп китегез әле Ринат турында. Тамашачыларыбыз таныгандыр да инде аны. Ринат сезнең өчен кем ул? Ринат минем әйтергә кирәк, внук дип әйтергә була. Онык, оныгы. Оныгы. Баянисы бар, Аллага шөкер. Чакыра, чакырам, өф, өф дим икән, хәзер килеп җитә. Мондый баянист булу бик әйбәт, э, Фаяз абый, әйме? Аллага шөкер, бәхет тәүфыйгы булсын. Фаяз абый әйткән саен инде мин чакырган саен киләм, һәрвакытта да бөтен эшләрен ташлап килергә тырышам. Рәхмәт. Фаяз абый, молодец. Э, Ринат, бүгенге көндә син Чаллы шәһәрендә яшәсәң дә, э, минем сымандыр бәлки, артистлар сыман бөтен шәһәрләр буенча. Рәсәй, Татарстан буенча йөрибез. Әйе, һәм э, бүгенге көндә син ялгышмасам, Габделфәт Сафин да иҗат итәсең, әйе, аның иҗат коллективында. 6 ел, 6 ел иҗат иҗатта мин уже. Ә инде барыбер аннан тышта бөтен шәһәрләр буйлап төрле мәҗлесләр, төрле концертлар да оештырып куеп йөрисез бит. Әйе, әйе, Аллага шөкер, йөрибез. Чакырган җиргә барабыз, эшлибез, гөрләтәбез бәйрәмнәрне. Әле Фаяз абыйга да Фаяз абыйга да вакыт табабыз. Әйе. Хәрәкәттә булгач, теләк булса, барысы да табыла, мөмкинлек табыла дисең инде, әйеме? Күпме балаларыгыз, оныкларыгыз бар? Бу оныкларым, оныкларым дигәндә минем инде җәмәгатем вафат булды. Көндә мин пока минем холостой дип әйтсәм дә була инде. Оныгым Минем оныгым, оныкларым минем бик күп. Алтау. Кызныкы да бар, малайныкы да бар. Җырлыйлармы соң? Татарча сөйләшәләрме соң? Татарча сөйләшергә кәпит даже сөйләшәләр. Әйе. Мин инде әйтәм, улам, мин әйтәм, өйгә кайткач татарча сөйләшегез. Урамга чыккач, әллә сөйлә, әллә ни телдә сөйләшегез. Әмма Урыс, урыс мин әйтәм, улым. Менә татарны онытмаса кирәк. 80-не куасыз, тавышыгыз Аллага шөкер бик яхшы. Тамашачыларыбыз да, телевизор караучы дусларыбыз да ошатканнардыр дип өмет итик. Рәхмәт. Э, инде ахырдан, тапшыруыбыз ахырыннан сездән тагын бер җыр сорап калабыз. Сандугач, китмә, китмә, сандугач, канатларыңа талдырып, туган җиреңә калдырып, бездә туа булсаң син, чык суларын эчтең син. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам. Дусларыма җырлар өчен җырын атып Сандугач, сандугач, китмә, китмә, сандугач, кал син башка кошлардан, курыкма син кошлардан, саклармын салкын җилдән, китмә син туган илдән. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам, дусларыма җырлар өчен җырын атып алам. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам, дусларыма җырлар өчен җырын атып алам. Минем өчен тапшыруыбыз бәйрәм сыман. Җырлар тыңлый-тыңлый күңелле итеп уза. Инде сезнең дә тормышыгыз җыр кебек матур итеп барсын дигән теләктә сезнең белән саубуллашам. Эфирда Ильяс Шәяхмәтов идем. Киләсе очрашуларга кадәр.